Аллаһу әкбар! Аллаһу әкбар! Хөрмәтле милләттәшләр, мөселман кардәшләр, Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва бәрәкәтуһ. Раббыбыз Аллаһның сәламе, рәхмәте һәм бәрәкәте булсын һәр барчаларыбызга. Ихлас күңелдән тәбрик итәм Шушы мөбарәк Рамазан ае белән, Раббыбыз Аллаһның юмарт ае, Раббыбыз Аллаһның нигъмәтләр, Раббыбыз Аллаһның бөек зур күчтәнәчләрен китергән әлеге айда ихлас күңелдән кылган гамәл-гыйбадәтләребез кабул булсын, белеп һәм белми кылган гөнаһларыбызны, хата-кимчелекләребезне Раббыбыз Аллаһ үзең гафу ит, барлык мөселман дөньясын, барлык мөселманнарны, барлык татарларны Ихлас күңелдән тәбрик итеп, Кукмара районы имам-мөхтәсибе Рәдиф хәзрәт Тимергалиев, Әссәламү аләйкүм вә рахмәтуллаһи вә бәрәкәтүһ, исән-имин булыгыз, сау-сәламәт булып яшәгез, Раббыбыз Аллаһ ике дөнья мәртәбәсен, ике дөнья дәрәҗәсен һәрберебезгә насыйп әйләсен.